Hayırlı erteler, hürmetli jurnalistler, hürmetli kollegalar, kadirli konaklар. Biz Şamail Art İslam Sanatı Festivali'ne bağışlanған matbuat konferensиясын башлап жиберебез һәм безнең бүгенге спикерлар. Айрат Шамилова, Фәйз Рахманов, Татарстан Мәдәният министрлыгының масса күләм мәгълүмат чаралары һәм иҗтимагый оешмалар белән арадашлык бүлеге мөдире. Рөстәм Илшат улы Шамсутов, Әлиф Татар Шамаил һәм каллиграфия осталары ассоциациясе директоры һәм Нәҗип Аган-Аккаш, каллиграф, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты. Айрат әфәнде, иң беренче булып сүз сезгә әлеге фестиваль турында кыскача гына сөйләп узыгызчы. Гомумән соңгы арада безнең мондый күргәзмәләр күбәеп ишәеп китте, Аллага шөкер. Әмма әлеге фестиваль нәкъ нәрсә турында һәм кемнәр анда катнашачак? Хәерле көн, дуслар. Чынлап дигәндә инде безнең каллиграфия сәнгате ул Татарстанда Нәҗип абый һәм башка рәссамнарыбыз аркылы инде бик яхшы дәрәҗәдә үскән сәнгать. Шуңа да карамастан бу сәнгать яңа сулыш ала, яшь буын килеп тора моңа. Бу сәнгатькә Әлиф дигән безнең берләшмәбез барлыкка килде һәм алар олы буын рәссамнар белән хезмәттәшлектә булып, менә шундый кызыклы күргәзмәләр дә оештыра. Безнең менә Абдулшарифтә Ислам музеенда узган иде шундый күргәзмә, Гөлназ Исмагилованың күргәзмәсе узды һәм ниһаять зур иттереп менә хәзер безнең Хәзинә галереясында шундый зур күргәзмәбез, Шамаил Арт дип аталучы күргәзмәбез булачак. Анда безнең күренекле Шамаил сәнгатендә күренекле рәссамнарыбыз күргәзмәсе ул булачак һәм шулай ук яшь буын рәссамнарының да эшләре монда күрсәтеләчәк. Эшләрдән башка әле безнең остаханәләрбез дә анда булачак, очрашуларыбыз булачак бу рәссамнар белән. Шуңа күрә бу шундый берничә чарадан торган бер зур проект дип әйтеп була. Инде төп сүзне рәссамнарга бирербез, бәлки мин ничектер монда дәрестә берәр нәрсә әйтмәгәнмендер. Әмма менә бу Шамаил Арт күп яңа бу сәнгатькә яңа кешеләрне җәлеп итәргә мөмкинлек тә бирер, яңа кызыксынулчылар артыр. Инде безнең сез беләсез, Пушкинская картада барлыкка килде шундый проект, ягъни бушлай барып була музейга. Студентларны да монда тартып карарбыз. Рәссам сәнгате училищесінің студентлары гына түгел, гади студентларны да монда тартып карарбыз. Шуңа күрә мөмкинлекләр күп һәм Шамаил Арт бу мөмкинлекләрне файдаланып, Шамаил сәнгатен яңа аудиториясын җир дип уйлыйбыз. Демәк, Пушкинская карта булган студентлар әлеге чарага бушлай элегә алу мөмкинлегенә ия. Бик зур рәхмәт. Рөстәм әфәнде, сүз сезгә. Менә пресс-релиздан күренгәнчә, катнашучылар саны бехисап һәм алар Казаннан гына түгел, монда Чаллыдан, Уфадан катнашучылар да бар. Гомумән, әлеге фестиваль кысаларында ничә яшь кешенең эшләре тәкъдим ителәчәк һәм аңлавымча бу беренче мәртәбә уздырыла торган фестиваль. Ул ел саен узачакмы, я булмаса шушындый бердән-бер акция булып калырмы ул? Ну, сез беләсездер, исәнсез. Бер 10 ел элек без оештырдык шундый галерея, уникаль галерея, татар сәнгатенә багышланган, каллиграфиягә багышланган, Шамаил сәнгатене популярлаштыру өчен шул максат белән һәм монда фотографияларда күрәсез, менә 10 елда җыеп шундый күргәзмәләр шактый күп үтте. Һәм бу елда менә 2 ел элек пандемия әле башламады. Шунда менә шундый бер проект килде фикергә, оештырга Шамаил Арт фестиваль. Ул ислам сәнгатькә багышланган шундый фестиваль булырга тиеш иде. Ләкин пандемия әзрәк бу планнарны
үзгәртте. Бу елда шундый бар фикер, төрле музейларны бу проектка бәйләргә, бергә шундый ниндидер күрсәтергә менә бөтен байлыкны безнең һәм яңа ниндидер рәсемчеләрне күтәреп шулай шул максат белән шул проектны оештырдык без. Бу елда безгә хәзинә хәзер безнең бу совместный проект хәзинә белән. Әлбәттә, хәзинә безнең шундый ниндидер ачыш дигәнме максат куела. Безнең максаты, безнең галерея кечкенәрәк, без яңа кадрларны үстерәбез, яңа рәсемчеләрне, яшь кем килә бу сәнгатькә, без аларны булышабыз менә бер бу сәнгатьтә беренче адымнар ясарга. Һәм шуңа күрә менә ике площадкада була бу фестиваль. Ул кертә үзенә дә мастер-класслар һәм лекциялар. Ул беренче тапкыр әле оештыра, һәм мин уйлыйм, аны һәрвакыт или бер тапкыр 2 елга дип шулай ясарга. Һәм катнаша безнең танылган каллиграфлар һәм ниндидер яшь яңа исемнәр ачабыз без үз өчен. Бу яктан менә мин уйлыйм, бу вакыйга бик мөһим безнең өчен, чөнки ул бу сәнгать ул һаман да үсеп тора. Үсеп тора һәм профессиональ яктан ул һаман да күтәрелә. Һәм менә хәзинәдә сез күрерсез эшләрне, һәм хәзинә чакырды төрки каллиграфны Төркиядән. И бик танылган каллиграф. Эш зал алды, анда шундый эшләр аның. И эш зал безнең каллиграфлар җыелды. И менә чыгаштырганда күренә безнең үскән дәрәҗәне. Без бу чагыштыргач бу сәнгатьләрне без уйлыйбыз, безнең дә сәнгать бик нык үсте менә бу ел узган елларда, һәм бар нәрсә күрсәтергә, бар ниндидер нәтиҗәләр ясарга. Менә Уфадан яшь яңа исем Айдар Гареев дигән кеше, минем өчен ул ачыш ниндидер, чөнки белмәдек әле шундый каллиграф бул өчен. Казанда да бар берничә яшь кызлар, тоже ясыйлар, бик шундый нык эшләрне күрсәтәләр. Без аны галереяда күрсәтәбез. Һәм менә монда утырган Әлфия безнең Исхакова, ул күптән инде 10 ел бу галереяда эшли, каллиграф булып, тоже бик профессиональ эшләр күрсәтә. Һәм каллиграфлар бик скромный кешеләр, аларны менә тартып кирәк ниндидер реклама ясарга постоянно. Бик скромный кешеләр. Бүгенге матбугат конференциясе нәкъ менә шул юнәлештә беренче адым дип саныйм. Һәм хөрмәтле коллегалар, менә сезнең арагызда Әлфия Рафкат кызы Исхакова, каллиграф, һәм шулай ук безгә килеп кушылды яшь каллиграф Айзат Минхаҗев. Мин хәзер сүзне Нәҗип абый сезгә бирәсем килә. Менә Рөстәм әфәнде әйтте, әлеге фестиваль кысаларында бик күп мастер-класслар булачакмы. Миңа калса нәкъ менә сезнең мастер-классларга килергә теләүчеләр күп. Сез мастер-класс бирәсезме, кайсы көнне булачак һәм анда эләгү мөмкинлеге буламы? Микрофонны кабызыгыз, зинһар өчен. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле сәнгать сөючеләр.
менә бу фестивальнең оештырылуы һәм аның Казанның үзәгендә, безнең Кремльдә оештырылуы минем өчен бик зур шатлык. Бу безнең менә борынгыдан килгән сәнгатьне чынлап та хуплау, аны ярату һәм аның бар икәнлеген күрсәтү өчен бик яхшы дәлил. Менә аны ике майданда уздырылуы да бик яхшы, чөнки Хәзинә галереясында инде анда аны беләләр, анда йөриләр, анда бөтен туристларны чакыралар. Һәм шулай ук Кол Шәриф мәчетендәге татар шамаилләре галереясы да бик атаклы. Казанга килгән күптән әллә кайдагы туристлар да шушында килергә тырыша, һәм татарның һәрбер татар Казанга килсә Кол Шәриф мәчетенә керергә тырыша. Һәм менә шушында безнең әсәрләрнең күрсәтелүе, бу минемчә менә бу татар сәнгате өчен зур бер күренеш. Чөнки безнең башка төрле жанрда ишетүчләрнең күргәзмәләре гел булып тора. Анда безнең живописецлар, анда натюрмортлар, портретистлар, аларның эшләре һәр вакыт күренеп тора. Ләкин каллиграфлар ул хәтле алга чыкмыйлар дип әйтер идем мин. Әмма ләкин менә мин инде бу өлкәдә 30 елга якын эшлим, ләкин шушы чор эчендә гел юктан барлыкка килде безнең менә шушы сәнгать терелде. Безнең 1000 еллар буе килгән сәнгать. Ислам дине кабул ителгәннән башлап, Болгар дәүләте чорыннан башлап тернәкләнгән бу сәнгать бер кайчанда туктап тормады. Хәтта Явыз Иван яулап алганнан соң да 100 елдан соң тагын терелде. Коръән китаплары күчереп язылды. Һәм инде татар буржуазиясе формалашкач, 19 гасыр ахырында, 21 гасыр башында бу сәнгать типографик шамаилләр рәвешендә бөтен Татарстанны һәм бөтен мөселманнар яши торган регионнарны яулап алды. Менә минем шатланам яшьләрнең килүенә. Менә безнең менә Гөлназ Исмәгыйлова дигән көчле, талантлы хаттатның күргәзмәсе бара Кол Шәриф мәчетендә. Менә анда безнең Төркиядә укытучылар бар уже инде. Мәсәлән, Рамил әфәнденең бик көчле эшләре бар, Истанбулда укыды. Һәм менә безнең минем янәшәмдә генә утыра. Ул шулай ук Айзат Минһаҗев Төркиядә укыды һәм үзләштерә бүгенге көндә, үзенең осталыгын шомарта. Һәм менә тагын менә мин шушы безнең татарчарак эшләүче каллиграфлар арасыннан әйтер идем, безнең бар көчлегенә Ришат әфәнде, Ришат Салахетдинов Татарстандагы бик күп мәчетләрне бизәде, бик татар рухында эшли һәм бик профессиональ дәрәҗәдә эшли торган. Менә Рөстәм әфәнде Шамсутовның үзенә килсәк, ул менә татар шамаилендә яңа бер төрле үзенә күрә яңалыклар ачты, эчтәлек белән байытты. Элеккеге теге шамаилләрне генә кабатламыйча, үзеннән яңа образлар, яңа техника иҗат итте. Менә мин дә инде шушы өлкәдә эшләйм, тырышам, һәм менә бу соңгы елларда мин татар милләтенең бөек шәхесләр дигән сериягә керештем. Анда тугра һәм алар турында әйтелгән фикерләр, аларның сүзләре гарәп хәреф белән җанландыра. Һәм менә минемчә бу безнең татар өчен кызыклы дип уйлыйм. Уңышлар телим менә бу фестивальгә. Барысын да шушы матур, көчле, гүзәл шушы сәнгать бәйрәменә чакырам. Нәҗип абый, сез Назим Исмәгыйлов турында бер нәрсә әйтмәгедегез. Назим Исмәгыйлов ул минем угылым. Ул аның сәләте бар шулай ук. Ул инде архитектурада укыды. Һәм ул менә үзенә бер төрле шрифтлардан композиция төзи. Ул гарәп шрифтларында файдалана, инглиз шрифтларында һәм рус шрифтларынан да матур гына композицияләр төзи. Менә миңа соңгы эшләре бик ошый башлады, шомарды. Менә Муса Җәлилнең портреты, аның бар хәрефләрдән генә, Муса Җәлилнең шигырьләреннән генә төзелгән, Тукайның портреты бар, һәм
үзенчәлекле кызык нәрсә. Чөнки анда менә шушы портретны күрмисең, хәтта бу язучының иҗаты белән дә әзен күпме танышасың, исеңә төшерәсең. Чөнки аның шигырь юллары кергән. Литература дип атала торган бу усул, менә бу шулай ук менә яңа күренеш. Менә шундай безнең яшьләр үзләренчә бер яңалык кертәләр һәм безне әзрәк шаккаттырып торалар. Наземның эше сайладык менә афишага, бу Шамаил артынан менә хәзер афишаны күрсәгез, но булыр әле. Как раз бу эштән ясалган. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Айзат, аңламыйча сез Төркиядә укып кайткан белгеч, Казанда үзегезгә остаз итеп алган мондагы каллиграфлардан кемне атар идегез мисал өчен? Минем инде әлбәттә, мин 11 яшемнән башлап шөгыльләнәм. Менә бу ел инде 12нче елым китте хәзер каллиграфия белән шөгыльләнүемә һәм шул иҗат юлымда каллиграфия хәснәхат сәнгате юлында инде күп кенә укытучыларым булды дип әйтергә мөмкин, ягъни дөресрәге үрнәк алган кешеләр. Ул инде Рамил Насыйбулов, аннан соң Эдуард Тимасов бар безнең бер ара бик актив. Тагын шулай беренче булып танышкан әсәрләрнең берсе менә Нәҗип агайның әсәрләре. Һәм инде шуннан соң 13 яшемдә төрекләр монда Манеж галереясында күргәзмә ачканнар иде һәм шунда әлеге укытучым белән танышып киттем, Левент Карадуман белән. Һәм менә инде аның күргәзмәсе дә тагын бер шәхси күргәзмәсе ачыла, шулай ук 4 сентябрь көнне. Шулай ук бу фестиваль кысаларында. Аңламыйча сез тәкъдим иткән эшләр күбесенчә төрки руникага багышланган. Моңа мөгаен сезнең нәкъ Төркиядә укуыгыз йогынты ясагандыр дип уйлыйм. Гомумән төрки руника стилендә язучылар безнең тагын бармы, я булмаса бу менә бүгенге көндә бердән-бер шундый безнең каллиграфмы? Рөстәм әфәнде. Айзат ул, конечно, уникаль шундый бу яктан, чөнки Төрки руника белгечләр дә бик әз бит. Бүгенге көндә Казанда шуңа күрә әйтәм, мөгаен Төркиядә укып шул йогынты ясагандыр аңа. Гарап графикалары кеше күп белә, чөнки анда да ислам дин буенча өйрәнәләр, ничектер ул популяр безнең. Төрки руника алар бу безнең тамырлар инде. Әйтик. Ләкин мен уйлыйм, руника ул гарәп язуыннан күп калыша. Ул безнең әле теге төркиләрнең бала чагындагы бик теге түбәнрәк сәнгать, минемчә. Сәнгать дәрәҗәсенә җитмәгән әле ул шушы әдәбиятны, үзенең тарихны белдерү өчен генә кулланылган шрифт. Чөнки аның буенча без бернинди дә әсәрләр белмибез, әнә шул Архан Ендиси язуларыннан тыш. Ләкин моны сынап карау ярый, төркиләрендә үз язулары булган икән дип күрсәтү өчен ярый. Ничек тә карамасак, барыбер ул безнең тамырларыбыз һәм инде гарәп имләсеннән дә борынгырак язуыбыз һәм иң мөһиме миңа калса, ул безнең үз язуыбыз, ягъни безнең көнкүрешебезгә һәм гомумән яшәешебезгә иң туры килгән язу дип тә әйтергә мөмкин. Һәм менә ничек гомумән руникага күк төрки язуына кіріп киттем мин. Беренче чиратта минем Истанбулга укырга китүем инде ул беренче сәбәбе каллиграфияга, хәснәхат сәнгатенә өйрәнү иде. Икенчесе ул төрки сәнгатьләрне өйрәнү. Аларны үзләштерү практик яктан булмаса да теорик яктан, ягъни сәнгать белгече буларак, алар белән якыннан таныш булу һәм әйтергә кирәк, монда тулысынча сәнгать белгечләре өчен ислам дин кабул иткәнгә кадәр шул төрки сәнгатьләр бик ачылып бетми. Төркиядә мәсәлән,
инде минем университетымда минем профессорларым һәр деталенә кадәр барысын ачыклап безгә җиткереп, менә шуның белән башланып китте ул Руника белән кызыксыну. Ягъни Төркиягә кадәр бәлки мин Архан Енисей язмалары турында бик белмәгәнмен, ишетмәгәнмендер дә, чыннан да. Рәхмәт сезгә, Айзат. Һәрхәлдә инде сезнең эшләрне барып карыйсы килә. Хәзерге вакытта Айрат. Бераз истәсәм буламы? Яшьләр арасында да бар зур кызыксыну Руника белән, ул Татарстанда гына түгел, гомумән Россия киңлегендә, хәтта Мәскәүдә дә Руника белән кызыксыналар, әмма аны төрки тамырлы хәрефләр дип күпчелек әле танымый, кызганычка каршы. Менә Руниканы да бөтен Россия киңлегенә җиткерү, безнең тамырларыбыз дип җиткерү, ул идеологик яктан да бик мөһим дип әйтер идем. Һәм менә каллиграфия сәнгате чынлап та шундый бик популяр хәрәкәткә әйләнә инде. Бәлки ишеткәнсездер, анда Покрас Лампас дигән кешеләр бар. Һәм безнең менә сәнгатебез, яшьләр арасындагы сәнгатебез Татарстанда бу хәрәкәттән ким түгел, һәм хәтта күп өлештә югарырак та, һәм шуңа күрә менә рәхмәт Татмедиага да бу сәнгатьне бары тик популярлаштыру гына кирәк, безнең олы буыныбызны, яшь рәсемнәребезне күрсәтү бик мөһим, һәм шундый чаралар аркылы без аны бөтен дөньяга танытабыз дип уйлыйм. Һәм әле монда безнең онытмаска кирәк, бу безнең 135 Тукайның 135 еллыгына багышланган туган телләр елына, һәм бу бер үзенә күрә бер эстафета булып китә, чөнки киләсе ел безнең болгарларның ислам динен кабул итүенә 1100 ел туа, һәм бу шундый бер күчеш инде. Башлангыч бер темадан икенче темага бер-берсе белән әлбәттә бәйләнгән. Туган телебез дә, ислам динен кабул итү, тарихи менә бу вакыйгалар, һәм шуңа күрә бу шундый ачыш шулай ук киләсе елга бер. Чынлыкта бик куандыра яшьләрнең булуы һәм яңа исемнәрнең ачылуы, аларның күргәзмәләре ачылуы, эшләре киң җәмәгатьчелеккә таралуы. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рәхим итеп Татар-информ. Нәҗип абый, сезгә сорау бирәсем килә. Менә сез фамилиялар әйттегез, әйме? Менә шул кешеләрнең барысында үзегезнең дәвамчыларыгыз дип әйтеп китә аласызмы? Шартлы рәвештә дәвамчылар дип әйтергә мөмкин, әлбәттә. Чөнки шушы гарәп графикасындагы сәнгатьне дәвам итүчеләр. Аның кайберләрен мин беләм, миңа теге шарга тырышып, шуннан күчереп тә эшләделәр, ләкин аннары соңыннан үз юллары белән киттеләр. Менә монда минем шәкертем Әлфия ханым Исхакова утыра, ул миндә укыды, Татар гуманитар институты бар иде безнең бик көчле. Мин анда беренче курска кергән студентларга гарәп язуын өйрәтә идем, авылдан килгән яшьләргә. Һәм шунда инде минем менә 400 шәкертем бар дигән сүз. Менә шулай иттереп, менә бу чынлап та дәвамчылык бар, һәм ул булырга тиеш. Нәҗип абаның тәэсире бик нык менә безнең сәнгатькә. Чөнки баштан да тугры менә каян безнең башлана. Нәҗип абыйдан ул беренче бу сәнгатьне популярлаштыру өчен хәзердә менә сез күргәзмәдә күрерсез бик көчле һәм бик мөһим безнең культура өчен серия, аның бар багышланган менә шул шәхесләргә, татар улуг шәхесләргә. Һәм ул бит уже үзе дә специалист, текстолог, һәм безнең менә бөтен күргәзмәне филолог, бөтен ул минемчә просветитель, менә Каюм Сыри кебек ул. Чөнки аны сәнгать ул бик нык шундый тамырларга китә. Безнең ниндидер оныткан инде хәзер мәгълүматларга, менә Нәҗип абый ул безнең энциклопедия кебек.
И мына хазинада сіз көрерсіз, мына анан һәр тугры ул бит тарих. Мына анын сәнгать ул шундый иретә торган сәнгать. Ул мөһим. Шуңа күрә бу тәэсире аны бик нык мына бу яшьләргә һәм бер яктан бит сәнгать ул форма эме, а Нәҗип абының иштәлек бик нык. Мына шул як белән аның сәнгате бик безгә мөһим. Менә тугры ул элек төрек солтаннарында һәм Кырым татар ханнарында гына бар иде. Менә мин Төркиядә бер күргәзмәдә булгач, мин шушындагы кешеләргә экспромт рәвешендә тугрылар ясый башладым. Алар шаккаттылар. Гади кешегә дә тугра ясарга мөмкинме дип. Һәм менә бу тугра ул кешенең ниндидер бер абстракт портреты, анда нәрсәдер аның темпераментын да бирергә була, бәлки кайбер гадәтләрен дә бирергә була. Менә бу тугра сәнгать тугра жанры безнең татарда нык популярлашты. Аны аңлыйлар һәм яраталар. Менә Рөстәм әфәнде бик дөрес әйтә шулай. Рәхмәт, тагын сораулар. Аңа сорау бирәм. Менә без күбесенчә күрәбез, монда бит инде нәкъ менә гарәп каллиграфиясе үсеш алган, эме, күп төрле аның төрләре бар. Руника менә хәзер күренә башлады. Ни өчен менә латиница һәм кириллица да аз алар. Алар кайчан гына барлыкка килә башлады? Кайсы җавап бирә? Менә немец галимнәреннән шушы палеографияны тикшерүче галимнең 2 томлык китабы бар. Һәм ул анда бөтен төрле халыкларның каллиграфиясын өйрәнеп, гарәп язуы bütün халыкларга караганда да сәнгатьләр икәнен исбат иткән. Һәм аның мөмкинлекләре искиткеч зур. Бу латин шрифтына караганда да, урыс шрифтына караганда да, башка шрифтларга караганда да анда мөмкинлекләр зур. Чөнки аның шушы ички төзелеше, шушы сәнгатьне булдыруга нык ярдәм итә. Бу яктан 14 елда булды, барлыкка килде бик кызык проект. Богатый Сабый дигән бар безнең авылда түгел инде ул район. Анда бар шундый мәктәп балалар өчен, одаренных детей дигән. Менә бу мәктәптә фойеда без ясадык панно, зур панно багышланган татар теленең тарихы, алфавитларга багышланган. Руникада бар, араб теле, латиница һәм кириллица. Төрле материаллардан эшләнгән, руника глина, анда араб теле о майолика, араб алфавиты, латиница ул шундый революцион, шундый формада ясалган плиткалар. Кириллица ул теге компьютернан кебек пиксель шундый булып чыкты. Бу проект минемчә менә шундый фикер бар, ясарга музей багышланган татар алфавитка багышланган музей. Анда байлыкны бөтен нәрсәне менә сәнгать буенча ничектер күрсәтергә иде кешеләргә. Менә бу әйбәт булыр. Шулай өстәп китим, без каллиграфияга инде татар милләте кысаларында карасак, монда әлбәттә инде язу тарихына һәм ул һәрбер язуны без никадәр кулланганбыз, шуңа да карарга кирәк. Әлбәттә безнең гарәп каллиграфиясе нык үсеш алган, чөнки без инде 1000 елдан артык аны кулланганбыз. Аннан соң яңа лифне, латин графикасын 10 ел официаль кулландык та, аннан соң неформаль булып китте. Ниндер каллиграфия мисаллары, яхшы типографика мисаллары шулай ук яңа лифтә дә бар. Һәм инде шуннан соң соңгы менә 70-80 ел инде без кирилл хәрефләрен кулланабыз. Шуңа ул бик нык та таралмаган.
Шулай ук өстәп китәсем килә, менә безнең татар китабы йорты белән бергә эшләнгән проект бар, ул имлә дип атала, һәм анда инде 4 чара эчендә кешеләр белән бергә, ягъни бу шундый социаль элементлы бер проект булды. Без 4 имләдә 4 картина ясадык, 4 ләүхә, ягъни рунда, уйгырда, гарәп имләсендә һәм яңа алифтә. Һәм шуны күргәзмә буларак та инде оформиттек дип әйтим, һәм аның ачылышы бүген сәгать 2-дә менә татар китабы йортында була. Шулай ук шунда да сезне чакырам. Рәхмәт. Тагын сораулар? Әле менә шундый фикер туа, каллиграфиядә фақат ир-атлар гына дип, ләкин ул алай түгел. Әлфия ханым, бәлки сез дә бер-ике сүз әйтеп китерсез. Сезнең алдыгызда микрофон бар, аны кабызалсыз. Рәхмәт итеп. Дөрес кабызылдымы? Ну, менә чыннан да бик мөһим сорауларны бирә бу ханым, туташ. Гафитәсен диме? Чыннан да миңа калса, кириллица рус язуы татар халкының күңелен биреп бетерә алмый. Чөнки безгә ул мәҗбүри кертелгән графика һәм ул безнең өчен өр-яңа. Менә Нәҗип әфәнде әйтеп үткәнчә, гарәп язуында без инде ничә еллар, 1000 елдан артык язабыз. Һәм чыннан да шушы гарәп язуында безнең бөтен мәдәни булсын, сәнгати булсын, медицинага кагылышлы документлар булсын, гомумән гади тормышыбызга кагылышлы бөтен документлар гарәп язуында язылган. Кириллица ул безгә мәҗбүри кертелгән әйбер. Ул хәзерге кириллица безнең хәтта татар телендә булган бөтен авазларны биреп тә бетерми. Безнең эш аваз йөри. Аларга безнең билге юк. Каты к, каты г, вау. Аны әйтә башласа, татар кешесе аны әйтә, әмма шәһәр балаларына без аны әйттерә алмыйбыз. Шуңа күрә ул кириллица безнең татар күңелен биреп бетерә алмый, шуңа күрә ул ничектер үзенә җәлеп итмидер рәссамнарны. Без бит инде бар бер рәссам кешеләр үзебезне инде ничектер рухи кешеләр дип исәплибез. Рухи халыкның рухын тыймлап иҗат итәдерән кешеләр дип исәплибез. Шуңа күрә ул безгә гарәп язуы якын, ул безнең рухыбызга тәңгәл килә. Кирилл язуы безнең рухыбызга тәңгәл килми. Әйткәнемчә, ул безнең туган авазларыбызны дөрес язурга мөмкинлек бирми. Иҗатка рухландырмый ул безне, илһамландырмый. Шуңа күрә кириллицада ничектер, бу әлбәттә минем шәхси фикерем. Шуңа күрә ул ничектер, бәлки шуңа күрә гарәп язу өчен дә бик сыгылмалы, аны сузарга мөмкин. Теләсәң бик нечкә иттереп шәшәк иттереп ясарга мөмкин. Теләсәң теге үз-үзеңне дәлилләр өчен кылыч иттереп ясарга мөмкин. Бик илһамлы кешеләргә ниндидер карап, алга теге карап ясалган карап иттереп һәм менә басма шимайлар бар иде 19-нчы гасыр ахырында, аны Нух кимәсе темасына багышланган бик күп печатный басма шимайлар бар. Ни өчен? Чөнки Нух кимәсе ул кешенең күңелендә булган кимә. Синең киләчәктә алда өметең бар. Шушы Нух пәйгамбәрнең кимәсенә утыр һәм үзеңнең яхшы чагыңны көт. Чөнки ул Нух пәйгамбәр шулай анда беләсең инде, тарихын. Ул ничектер менә киләчәккә индитергән әйбер. Белмим, бу минем шәхси сорауым. Ул коткарылыш эштәлеген бирә. Син менә нинди хәлдә булсаң да котылырга тиеш. Син татар халкы менә бүген телеңнән ваз кичәргә җыенмасын икән, ләкин синең котылуың булырга тиеш дигәнне аңлата ул. Һәм ул синең күңел кешеңнән кешеңә бәйле, гафитәс. Күңел рухыңа бәйле. Кишле рухлы кеше булса, ул әлбәттә җиңәргә тиеш. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз бармы? Тагын бер әйбергә игътибар итмәкче идем инде. Монда күп кенә рәссамнар әйтеп кителде. Мин игътибар итмәкче идем безнең аерым бер феноменга, Владимир Попов дигән рәссамга, олы яшьтәге сугышны узган кеше.
шулай ук менә рус милләтеннән була торып, шундый матур шәмаильләр, тугралар ясаучы рәссам һәм аның иҗаты шулай ук аерым игътибарга лаек. Аннан хатын-кызлар дигәндә Гөлназ Исмәгиловны да әйтеп китәргә кирәк. Шулай ук игътибар итмәкче идем безнең бу республикада, Татарстан Республикасындагы булган рәссамнар гына түгел һәм Төркиядән чакырылган Шамаил остасы гына түгел, безнең көчле рәссамнарыбыз Уфа шәһәрендә дә бар, Вакил Шәйхетдинов, Василий Ханнанов. Менә аларның да эшләре шулай монда күрсәтеләчәк һәм инде Чаллы үзенә күрә шулай ук бер хәрәкәт аларда һәрвакыт оеша. Шуңа күрә бу шундый төбәк ара хәрәкәт дип әйтеп тә була. Безнең татарлар яши торган төбәкләрбез шул шамайлар ясау сәнгатенә һәрвакыт кушылып бара. Һәм монда бу да монда күргәзмәдә чагылыр. Рәхмәт. Шуннан да әлеге фестиваль бик зур башлангыч, без аңа күп итеп уңышлар телик. Беренчесе генә булмасын, дәвамлы булсын. География ягыннан да яңа исемнәр ачу буенча да киңәйсен, зурайсын. Хөрмәтле оештыручылар, сезгә уңышлар, хөрмәтле коллегалар, сезгә хәерле имин көннәр. Сау булыгыз. Шулай ук мөмкин булса, ахырда өстәп китәсем килә, бу инде күбрәк яшьләргә юнәлгән дип уйлыйм мин. Без әлбәттә барыбыз да күнеккән классик форматта күбрәк эшләргә име, ул кагаз яки киндердә яңа әсәреңне ясап, аны күргәзмәдә күрсәтү. Ләкин без барыбыз да беләбез, бу форматлар чынбарлыкта ниндидер бик зур нәтиҗә бирми. Ягъни күргәзмә үтә, елдан ел менә ул дәвам итә шул эшеме. Әмма ниндидер алга китеш юк кебек. Ягъни бәлки профессиональ яктан ие без алга китәбез, тик халыкка ул барыбер бик барып җитми. Һәм минем тәкъдимем нинди, ул ниндидер заманча алымнарны кулланып, заманча ысулларны кулланып, коллаборациялар аша, башка шул юнәлешләр белән эшләп, ниндидер яңа формалар булдыру. Ул мәсәлән театр белән эшләү була, перформанс форматлары, аннан соң төрле социаль сәнгать, социаль театр шулай ук, медиа сәнгать, медиа арт белән эшләү, ниндидер инсталляциялар, анимация, менә шул якка да күбрәк эшләсәк иде. Һәм менә мондый нәтиҗәләр, бу юнәлештә эшләүнең нәтиҗәсе дә ничектер кызыграк булыр иде миңа калса. Шундыйрак. Рәхмәт барыгызга да. Сау. Булды?